Hayırlı kөн muhterem телевизор караучылар. Март айының чираттагы җомга көнендә сезнең белән эфирдә мин Миңназим Сәфәров булырмын. Безнең халыкта уку язуга карата аерым бер мөнәсәбәт яши. Туганнан алып үлгәнчегә кадәр гыйлем истәргә чакырган ислам динен тотучылар арасында элек-электән әлифне таяп дип белмәүчеләр бик сирәк булганын яхшы беләбез. Бүген фән техника казанышлары күзгә күренеп тормышыбызга кирип барган заманда яңадан шул темага кайтуыбыз юкка түгел. Адәм баласы укудан һәм фикер итүдән читләшә башлады. Әдәби әсәр уку ни өчен кирәк? Бүгенге кешене нинди әсәрләр ныграк җәлеп итә? Татар әдәбиятының нинди киләчәк көтә? Әлеге һәм башка сорауларга җавапны бүген без Татарстанның танылган галимәсе, академик, филология фәннәре докторы Дания ханым Заһидуллина белән бергәләбезләрбез. Дания Фатих кызы Заһидуллина 1964 елның 1 октябрендә Мөслим районының Әмәкәй авылында дөньяга килә. Урта мәктәптән соң Казан дәүләт университетының филология факультетын һәм аспирантурасын тәмамлый. Балтач районында һәм Казан шәһәр мәктәпләрендә татар теле һәм әдәбияты укытучысы булып эшли. Университетта дәресләр бирә башлый. Филология фәннәре кандидатлыгына, соңрак докторлыкка диссертация яклый. 2001 елдан Казан федераль университеты профессоры, Татарстан фәннәр академиясының хакыйкый әгъзасы һәм вице-президенты. Татарстан язучылар берлегенең Җамал Вәлиди һәм Илдар Юзиев исемендәге әдәби премиялар лауреаты. Ире Илдус белән бер ул үстергәннәр. Хәерле көн, Дания ханым. Хәерле көннәр, Миңназим Мәүлетович. Шуннан да теге безнең халык, укымышлы халык дип әйтәбез бит инде без, әйме? Шулай килгән стереотип буенча гына әйтәбез бит инде. Ләкин менә бүген кай вакытта ишетергә туры килә, без китап укымыйча да кеше булдык дип әйтүче кешеләрне, яки без үз өлкәбездәге китапларны укыйбыз, шул җитмәгәнмени дип әйткән. Менә әдәби әсәр уку нәрсә өчен кирәк? Кызык сорау шикелле, ләкин бик кызык сорау. Бер яктан караганда әдәби әсәр һәр кешенең үз ихтыяҗы белән бәйле кебек. Ләкин менә 20нче гасыр башында, татар яңарышы вакытында иң беренчеләрдән булып Юсуф Акчура шундый татар халкына шундый мөрәҗәгать ташлый. Әдәбияты булган халык кына зур халык була ала. Әдәбияты булган халыкның гына милли үзаңы көчле була. Без әдәбият аша гына халыкны, тулайым халыкны яңарыш юлына куя алабыз ди. Менә миңа калса, бу фикер бүген дә үзенең актуальлыгын югалтмаган. Чөнки әдәбият ул аерым бер кешегә юнәлтелгән фикер түгел. Ул тулайым бер халыкка, бер милләткә, бер җәмгыятькә юнәлтелгән фикер. Әгәр без шул фикерне, шул халыкка, шул өммәткә, милләткә җиткерә алабыз икән, һәм әлеге бердәмлек шул фикергә иярә ала икән, димәк ул үсештә ул дөрес юнәлеш алган дип карарга мөмкин. Ни кызганыч, соңгы вакытта без башта укымыйбыз дип әйттек, инде укый башладык, ләкин җиңеләйтелгән әдәбият укый башладык. Ул теге телесериаллар шикелле, Семенка ашап утырган шикелле нәрсә укыганыңны менә шул укыган вакытта беләсең дә, аннан соң бер 5 минуттан, 10 минуттан нәрсә укыганыңны онытасың. Менә шундый әдәбиятны үз иткән бер буын барлыкка килде. Китап укыйбыз дип уйлый башлады ул, әйме? Телләр комиссиясының, Татарстан рәисе каршындагы телләр комиссиясының ябык конкурс, әдәби әсәрләргә ябык конкурс игълан итүе дә миңа калса шуның белән бәйле булгандыр. Менә шушы проблеманы хәл итү юлында булгандыр инде ул, әйме? Ничек уйлыйсыз? Менә булай теге шийне ший белән чыгарып буламы? Бик кызык сорау. Мин әз генә менә читтәнрәк алып китим әле. Менә бик кызык бер фикер укыган идем. Ул алман немец философы Хайдеггер. Ул булай дип әйтә: "Тел ул кеше яшәгән йорт." Тел кеше яшәгән йорт. Ягъни без һәр беребез үзебезнең туган телебез әйләндереп алган тирәлектә, йортта яшибез. Һәм менә яшьләргә караганда, үзебезнең балаларга, оныкларга караганда да еш кына менә минем күңелемә шундый сорау килә. Бу балалар, татар телендә әдәби әсәр укымаган балалар, татар балалары, алар нинди йортта яшиләр? Йорт бит берәү генә була. Алар татар йортында яшиләрме? Алар башка милләт йортында яшиләрме? Кайда яшиләр? Менә бу гаять фәлсәфи сорау булса да, ул әлеге мәсьәләнең төбендә ята торгандыр. Чөнки
әдәби әсәр ул телне саклауның да бер ягы бит әле. Әгәр без әдәби әсәр урынына аның рус телендәге яки татарча кыскартылган аннотацияларын укыйбыз икән, аның белән генә татар телен саклап, үстереп һәм үз халкының җаны чагылган шушы сәнгатьне, шушы иҗади аңны тоеп аңлап булмый торгандыр миңа калса. Ә инде конкурска килгәндә, мин үзем конкурс идеясын хуплыйм, гаять хуплыйм. Шуңа күрә дә менә 21-нче елда да, 23-нче елда да проза номинациясендә бөтен әсәрләрне укырга риза булып, бөтенесен тулысы белән укып чыктым. Чөнки мин бу эшне бик кирәк дип саныйм. Бер халыкның зурлыгын башка халыкларга күрсәтергә теләсәң, аның әдәбиятын тәрҗемә итеп бастырырга кирәк. Халыкның зурлыгын үзенә күрсәтергә теләсәң, шулай ук моны әдәбият аша, әдәби әсәрләр аша башкарырга мөмкин. Кызганычка каршы, берәүгә дә сер түгел, 21-нче гасыр башында татар әдәбиятын без хәтта элеккеге СССРда яшәгән төрки халыклар арасында да иң алдынгы әдәбият дип әйтә алмыйбыз инде. Күп кенә яклардан без 60-80-нче еллардагы әдәбият ирешкән биеклекләрне дә югалттык кебек тоела миңа. Менә бу конкурс ул әдәби мәйданга яңа исемнәр, яңа авторлар, яңа әсәрләр, яңа тематика чыгарып, әдәбиятны үстерү юлын сыза дип уйлыйм мин. Гомумән алганда ул шулай. Менә шушы шиир сезнең конкурска килгән әсәрләргә дә хас түгелме? Менә бу җиңеләйтелү, ничектер сөйләп чыгу, заманчарак, кыскарак булырга тырышу, менә заманга яраклашу дип әйтәбез инде. Менә әле конкурс оештырыла башлаганчы 21-нче елга кадәр мин берничә күзәтү мәкаләсендә язган идем. Менә татар әдәбияты безнең элеккедән килгән, мөселман әдәбияты эчендә яшәгән вакыттан килгән үгет-нәсихәтчелеккә зур игътибар бирә. Татар әдәбияты безнең сөйләп чыгуга зур игътибар бирә. Татар әдәбияты безнең публицистик башлангыч белән кушылып китә һәм шуңа күрә әдәбилекне еш кына югалта. Татар әдәбияты безнең үткән турында һәм бүгенге кеше, бүгенге характер, бүгенге мәсьәләләргә керә алмый дигән фикерләр иде ул. Менә Аллага шөкер, конкурска килгән проза әсәрләре бу ширләрнең азаюын күрсәтәләр. Һәм безнең әдәбиятыбыз бүгенге көн, бүгенге герой, татар кешесе, аның характеры, аны борчыган мәсьәләләр турында сөйләшүгә дә килә, аңа да керә. Бу инде уңай күренеш. Шул ук вакытта конкурска килгән әсәрләрдә мин төп кимчелек булып моны түгел, бәлки еш кына осталык җитмәүне әйтер идем. Менә без кичә ниһаять, беренче, икенче, өченче урын буенча гына түгел, роман жанрында беренче җиделекне, шорт-листка кергән, шорт-лист исемлеккә кергән беренче җиделекнең кемнәр икәнен ачыкладык. Минем аны бик тә ачыклыйсым килгән иде. Һәм беләсезме, нәрсәгә тап булдык? Шушы 7 автор арасында бер генә профессиональ язучы бар. Ул Зөлфәт Хәким. Калганнар барысы да әдәбиятта роман язып карамаган кешеләр. Әмма романнар начар түгел, аларның 7-сендә күпмедер күләмдә редакциялап, Казан утларында бастырырга була. Бу ни дигән сүз? Димәк, безнең әдәби мәйданыбызда роман кебек зур жанр бирә алырлык дәрәҗәдә каләмле, фикерле кешеләр бар. Һәм менә бу конкурс безгә аларны табарга, барларга ярдәм итте. Һәм мин менә шулай дип уйлыйм. Безгә шорт-листка кергән, аның бит әле башка жанрларда унар исемлек керде. Исемлек белән таныштырырга кирәк. Алар барсы да җиңүчеләр. Һәм алга таба Татарстан язучылар берлеге шулар белән эшләргә тиеш. Чөнки буларда осталык җитмәү, ул вакытлы күренеш. Аны өйрәнергә була. Ләкин бу кешеләрне югалтырга ярамый.
Мәсәлән, бер генә мисал китерәм. Кичә мине бик гаҗәпләндерде романнар арасында менә мин белгән кеше автор булып чыкты. Ул да булса археология институтында эшләүче тарихчы Хәлим Абдуллин. Менә бу әсәрне укыганда ул миндә 4-нче урында тора иде. 4-нче урын ул бит инде көчле урын. Әз генә җитмәгән дигән сүз. Ул 19-нчы гасырдагы татар тормышы, дары бистәсе, менә монда кантончылар, кантонистлар тормышы турында сөйли. Һәм беренче җөмләләреннән үк шул хәтле алып кирип китә, менә шушы кичкенә малайның солдат әтисе белән кантон мәктәбенә баруын, аннары инде аның зур уңышларга ирешүен һәм менә шушы материалда 19-нчы гасыр ахыры 20-нчы гасыр башы татар шәһәр тормышының тулы бер образын, сурәтен тудыра. Әмма ни өчен 4-нче урын дигән сорауга да җавап бирә алам мин. Чөнки бу әсәр менә шушы гаҗәп әдәби сурәт буларак башланып киткән әсәр ахырга таба әллә аның тизрәк романны бетереп конкурска катнашу теләге белән, әллә инде осталык җитмәү аркасында публицистик башлангычка зур игътибар бирә. Чөнки материал үзе дә бит биографик характерлы, һәм публицистика әсәрнең бигрәк тә менә шушы икенче өлешендә алга чыга. Ул әсәрнең бөтенлеген, аның гармониясын томалап китә. Бу бит төзәтелә торган кимчелек дип әйтик инде. Беренче тапкыр роман язып караган. Гомумән беренче тапкыр хикәя, повестьта язмыйча роман биргән кеше өчен бу һич кенә дә начар сыйфат түгел. Әгәр шулай икән, мондый кешеләр белән, мондый авторлар белән Татарстан язучылар берлеге эшләгән очракта, махсус семинарлар оештырган очракта, сөйләшүләр оештырган очракта, шул конкурска бирелгән әсәрләрне авторларның үзләре белән бергә җыеп сүтеп яңадан җыйган очракта, мин уйлыйм, без тагын да зуррак нәтиҗәләргә ирешә алабыздыр дип. Иншалла, шулай булсын. Үткәннәр турында шулай. Менә безнең бүгенге проблемаларыбыз турында язучылар, бүгенге көн темасына узучылар бармы? Иргә төшүләр. Романнар арасында. Бүгенге көн темасына язучылар бар. Менә бу очракта мин нәрсә әйтер идем? Татар әдәбияты гомумән роман кебек зур жанр. Ул ниндидер бер-ике көндә генә утыра алмый. Дөрес, андый романнар да бар. Без бит инде андый романнарның да мисалларын күп беләбез. Биредә бүгенге көн ул үткән белән бәйләнгән. Мәсәлән, 3-нче урынны алган, безгә шулай ук бөтенләй билгесез булган, мин беренче тапкыр исемен ишеткән Зәбир Гыймаевның Катаржан романы, ул бүгенге көнне үткән белән бәйли. Үткән ул бабайның авылдан сөрелүе, металлургия заводларында эшләүе, бандюкта зур уңышларга ирешүе һәм аның оныгы Гаязның кабат авылга кайтып, бүгенге авыл тормышы белән яши башлавы. Менә мәңгелек әйләнеп кайту дигән теге бер мотив бар бит инде мифологиядә. Шуның кебек бер яктан караганда әсәр үзе кешенең үз тамырларына, үз туган җиренә, үз яшәү рәвешенә кайтуын тасвирлаган кебек тоела. Һәм шушы тасвирлау күпмедер күләмдә таркаурак булса да, ясалма урыннар күп булса да, ышандырып җиткермәсә дә, авыл тормышын ничектер ике чиккә аерып, акка карага аерып күрсәтү омтылышы булса да, әмма ул бүгенге тормышны да ачкан әсәр дип әйтеп була. Дания ханым, сез дөнья әдәбияты белән дә якыннан таныш кеше, галимә буларак, менә бу әсәрләр безнең төрки дөнья дип әйтмибез инде, без төрки әдәбиятлар арасында лайыклы урын алырлыклармы? Алар белән янәшә куеп караганда ничек? Безнең бу әсәрләребезнең кеше зурлыгы. Бу сорау шактый катлаулы сорау, чөнки бүгенге көндә төрки дөнья әдәбиятында инде зур исемнәр үзләренең әсәрләре белән гаҗәпләндергән, шаккаттырган зур прозаиклар бар. Һәм без, мәсәлән, әгәр Азәрбайҗан әдәбияты дип икән, Камал Абдулланың, мәсәлән, Сихерчеләр үзәнлеге, Далина Кудесников дигән роман укыганнан соң, башка романнарны укыганнан соң мин шаккаттым.
Чөнки бу дәрәҗәдә кешенең иҗади аңы, хыялы, төрки халыкларның үткәне белән, гомумән безнең халкыбызның менталитеты белән бәйләнгән әсәрне минем күргәнем юк иде. Я булмаса, мәсәлән, Рәхимҗан Атарбаев казах язучысының Шыңгызхан турындагы әсәрен укыганда, мин андагы лириклык, андагы музыка, андагы кабатлауларның ниндидер бер гаҗәеп темп тудыруын күреп шаккаттым, гаҗәпләндем. Я булмаса, без бөтенебез бүген төрек әдәбиятыннан Элиф Шәфәқларны укыйбыз. Һәм аның нинди зур бүгенге көннең иң актуаль темаларын күтәрә алып, аларны дөньяга чыгаруын, мультикультураллык, я булмаса дин-ара мөнәсәбәтләр, кешенең үз урынын табуы кебек мәсьәләләрне күтәрүен күреп шулай ук гаҗәпләнәбез. Менә бүгенге әдәбият ул инде бу авторлар белән, я мәсәлән Әфган Халид Хөсәйни бөтенебез укыйбыз. Бу авторлар инде әдәбиятта үз урыннарын алганнар һәм алар беренче урында бүген торалар да. Өлгө рәвешендә торалар да. Бүгенге язучыга аларны узып укучыны шаккаттырырлык шедеврлар бирергә кирәк. Моның өчен осталык кирәк. Моның өчен ниндидер теманы алып, аны язып чыгу, хикәяләп чыгу гына җитми. Мин уйлыйм, безнең татар әдәбияты, татар кешесе, гомумән татар таланты, сәләте, акылы ул бик зур, бик тирән. Һәм безнең потенциалыбыз бик зур дип саныйм. Һәм андый әсәрләрне без бирербез әле. Чөнки мондый әсәрләр алар халыкның милли үзаңын һәм телен үстерүдә гаять зур, әһәмиятле. Мәсәлән, каталон теле дип аның актуальлыгын сөйләгән бер заманда Жауме Кабра килеп чыкты. Гаҗәеп язучы. Һәм бүтән дөнья тәрҗемә итеп аның әсәрләрен, каталон теленнән тәрҗемә ителгән әсәрләрен укый башлады. Мин уйлыйм, татар әдәбияты белән дә шулай булыр. Тәрҗемә итәрбез. Әлеге конкурслар булсыннар, дәвам итсеннәр. Иншалла шулай булсын. Укучылар танышсыннар, күрсеннәр һәм ул шуннан да бер көндә генә эшләнә торган эш түгелдер инде. Бу әдәби сталык мәсьәләсе дә һәм авторларыбыз да. Сөендердегез, укучылар да көтеп калганнар дип уйлыйм мин, журналда чыкканнарында, китап булып басылганнарында. Хәзер без тапшыру азагында була торган Марсель Пруст сораларына күчәбез. Иратлардагы сез югары бәяле торган сыйфатлар. Ышанычлылык. Хатын-кызлардагы? Хатын-кызларда акыл дип әйтер идем мин. Сезнең өчен иң зур бәхет нәрсә ул? Гаилә. Балалар, аныклар. Яраткан язучыларыгыз? Минем алар бик күп, чөнки мин китап укырга яратам. Яраткан язучыларым бар. Мәсәлән, шул ук бүген телгә алган Элиф Шәфәқ, шул ук Камал Абдулла, Харуки Мураками, минаның Мураками, ул инде минем авторым, Пол Остер, ул минем авторым. Менә алар бик күп, һәм китап кибетләрендә мин андый үземнең авторларымның бүтән китапларын сатып алып укып барам. Үзебезнең татар әдәбиятында килсәк? Үзебезнең татар әдәбиятында бик яратам Марат Кәбировны. Бик яратам Зөлфәт Хәкимне, тулысы белән укып барам. Гомумән Марсель Галиевны да, бик күп язучыларны укыйм һәм яратам. Һәм менә конкурс нәтиҗәсендә дә мәсәлән Фирдус Гыйматдиновны ачтым һәм ярата башладым. Алга таба да әсәрләрен укыйсы килә, ул шулай булыр дип уйлыйм. Я булмаса менә шаккаттырды Әлфис Каязов беренче урынны алды роман номинациясендә. Шулай укучылар әле күрерләр, әсәр кызык, алып кирип китә, характерлар тудыра белү һәм менә татар классик романындагы кебек көчле характерларның төрлелеге һәм детальләр ярдәмендә характерларны ача алу, аннары табигать белән янәшәлек, кеше хисләренең янәшәлеген бирә белү ягыннан матур әсәр. Шулай ук укыла торган авторларымның берсе булыр дип уйлыйм. Тормышта иң сөймәгән нәрсәгез? Ялган. Яла ягу. Тормыш девизыгыз? Алга. Амин, шулай булсын. Алга таба шулай иттереп, матур иттереп, безгә әдәби әсәрләрнең тәмен белергә өйрәтегез. Аларга, язучыларга исә инде юл күрсәтерлек булсын. Алга табада исәнлектә күрешергә насыйп булсын. Шулай булсын. Рәхмәт чакыруыгызга. Ашның күзе икмәктә, тукның күзе хикмәттә дигән безнең халык.
Тамагыбыз шикер аш түгел бүген. Хикмәт дигәнен безгә яңа дөнья шушы китап дип аңлаучылардан булса дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.